кичкенә дә тышкенә әлеге сүзләр нәкъ Әтнә районы турында. Шәймиев Әтнәне татарлыкның йөзе дип атый һәм башкаларга да үрнәк итеп куя. Бүген без Әтнә районы авылларында кунакта. Сезнең белән Идел яшьләр журналы, мин Айгөл Тимер һәм мин авылда калам проектының яңа чыгарылышы. Киттек! Безнең тапшыруыбызда укытучы, врач, фермер, агроном, бухгалтер булды, менә айтишник әле беренче тапкыр сезнең каршыгызда Олы Бәрәзә авылы кызы Хәкимова Гөлия. Гөлия, үзең белән үзең таныштырып үт әле безне. Барыгызга да сәламнәр. Мин шуннан да әлеге вакытта менә Әтнә районы Олы Бәрәзә авылында үземнең эшем буенча эшлим. Мин дистанцион рәвештә программист булып эшлим. Программистка мин ничек килеп эләктем дигәндә, бөтенләй кичкенә вакыттан ук математика һәм информатика белән кызыксына идем. Гомумән авылдан китәрмен дип тә уйлап карамаган идем. Тик укыр өчен китеп торырга туры килде. Мин елый киттем инде анда. Башта Казан авиацион институтында укыдым һәм аннан соң магистратураны Германиянең Отто фон Гюрика Магдебург шәһәрендә шундый университетта укыдым. Казанда ел ярым эшләгәннән соң кире авылга кайттым. Бу минем үземнең чын теләгем иде, чөнки беренчедән бер кайда чыгасы юк. Икенчедән син иде. Менә әйтәләр, син бит шулай ераклардан әйләнеп кайткансың, Германиядә дә булып, Казанда да эшләп, авылда эшләүнең нинди плюслары булды һәм нәрсәсе белән сине авыл яңадан үзенә тартты? Мин кичкенәдән үк авылны ярата идем. Китәсе булса да, ничектер туганнар анда бер атнага каникулларга алып китәләр иде, елап кайтадыр ябыйга. Һәм ничектер ул авылга булган мәхәббәт барбер сүрелми. Ул бар икән, ул гел янып, тартып, үзенә гел менә җәлеп итеп тора. Шуңа күрә мин дә инде программист буларак читтән торып эшләп була. Нигә әле кире авылга кайтмаска дип менә шулай кайттым. Шәһәрнең теге ыгы-зыгысы, каядыр барып эшләү миңа бөтенләй күңелемә ятмый. Гөлия, менә авылда бит инде улайма хуҗалык эшләре дә бар, бакча эшләре дә бар. Сине төп эшеңнән аерып, шундый эшләргә дә чыгаралармы, кушалармы эшләргә? Баштан әти белән әни аңлап бетермиләр иде. Мин ноутбук артында утырам, ничә утырасың инде анда? Анда эшләп була диеп, алар уйлап та карамагандыр инде бәлки, белмим. Һәм әйтәләр иде, бар кызым суга гына барып кайт әле, сыерга гына пешән сал әле. Шул вакытта иң баштан ук мин әйтеп куйдым, менә мин эш вакытым башлана, всё, мине өйдә юк дип белегез. Аннары соң бит вакытында мин сезгә ярдәм итә алам, эштән соң ярдәм итә алам. Шулай итеп ул эшләр күбесенчә эшкә хәтлек җәен сыер арканларга баштам. Биттә сыерларга салсам, кич белән бакчада эшләргә мөмкин җәен. Кыш көне инде алай күп түгел. Син гаиләдә үзең генәме? Һәм тагында туганнарың булса, алар кайда? Минем энекәшем бар. Ул әлегесе вакытта озын юлларга йөреп эшли. Тик яллар мөмкин булганда инде ул да монда авылга кайтып, рәхәтләнеп, бергә шулай килеп ятабыз без аның белән. Менә Гөлия, ул бит әле яшьләргә күңел ачу урыны да булырга тиеш. Син клубларга чыгасыңмы? Клубка чыгарга туры килә, чөнки минем әнием клуб мөдире булып эшли. Нинди генә концертлар булса да, остаханәләр булса да, гел миңа эш табып тора инде ул. Ул яктан бер дә күңелсез түгел. Һәм шулай ук яшьләр дә катнаша концертларда. Алар бар, катнашырга каршы түгелләр. Менә анысы да бик куанычлы. Чөнки эшләргә кеше булмаса, алай да бик күңелсез булыр иде, клубка чыгасы килеп тормас иде. Менә яшьләр бармы соң авылда? Кайткалыйлармы? Кайткалыйлар, аннан соң гаилә корып калган яшьләр дә бар. Шактый дип әйтә алам мин аларны. Тик авыл тутырып түгел инде. Гөлия, син бит әле татар кызы конкурсының финалисты да, менә аның турында да безгә сөйләсәң иде.
Әйе, мин 2022 елның республика буенча татар кызында финалист булдым. Иң максатчан кыз номинациясында бүләкләндем. Шулай ук миңа махсус приз бүлеп бирделәр. Бу инде баштан Әтнә районында үткәрелгән татар кызы аркылы шулай итеп этаплар узып килгән минем үземнең җиңүем. Мин моны җиңү дип атай алам, чөнки ул вакытта әле мин Казанда тора идем. Һәм миңа шуның хәтлек татар мөхите җитми иде Казанда, ни кызганыч. Аннары соң мин дуслар таптым, әлбәттә, Казанда. Тик укыган шәпкә бераз сыйграк иде. Һәм татар кызына килеп үләгүем аерым бер шундый тылсымлы мөхит дип әйтим мин аны име. Анда барыбер теге конкурс буларак түгел, ниндидер дустана мөнәсәбәттә буласың икән барыбер. Гөлия, синең көн тәртибе ничегрәк уза? Минем эш вакыты 8-дә башлана һәм сәгать 5-кә хәтлек. Шул вакыт арасында мин эшлим, аннан соң инде 5-тән соң үземнең кызыксынуларым белән вакытны үткәрәм. Кызыксынуларга килгәндә, алар бик күп. Мин бик хәрәкәтчән һәм көне буе утырып, бераз арып китәм. Шуңа күрә мин йөзү белән шөгыльләнәм, йөгерәм, марафоннарда катнашам. Тулы марафонны әлегә йөгергән юк, тик бу булыр дип өметләнеп калам. Шулай ук Гөлия, карале, бүлдерәм сразу, йөзү дидең. Авылда да андый мөмкинлек бармы? Безнең Әтнәдә бассейн бар, Дулкын дип атала ул безнең, һәм без шунда йөрибез. Булай алдагы елларда мин Казанга йөри идем йөзәргә. Кызыксынуларга килгәндә тагын мин тегергә яратам, изүләр тегәм. Кайыр вакытта бигрәк тә илһамланып китсәм, шигырьләр язам. Бу күбрәк инде моңсу вакытларда буладыр инде. Артык тәнкыйть күптәндер ул шигырьләрне бик күрсәтергә тырышмыйм. Һәм социаль челтәрләремдә авыл тормышын күрсәтергә тырышам. Бигрәк тә инде безнең әни белән кызыклы тандемнар килеп чыга, әби белән кызыклы видеолар килеп чыга. Шулай итеп, көн дәвамында бөтенесе белән угы-шугы килеп, көн үткәндә белмичә калабыз. Без сезнең гаилә шәҗәрәсе бар икәнен дә беләбез. Аның турында да бер-ике сүз әйтсәң иде. 1-2-3 ел элек кенә микән инде хәзер 5 ел булгандыр инде мин бик каты кызыксына башладым үзебезнең нәсел белән. Кем мин, каян килеп чыккан мин бөтенләй. Һәм шулай килеп чыкты безнең гомумән бөтен шәҗәрәдә әти, әниләр, әби, бабайлар, алар барысы да Әтнә районыннан икән. Шуңа күрә мин ничектер хәтта шаярып Әтнәгә карыйсыгыз килсә, миңа карагыз дип әйтә торган идем. Шәҗәрә буенча безнең әти ягыннан бабай буенча 12-нче буынга хәтлек эзләнеп таптык. Һәм әни ягыннан, аның әнисе ягыннан 16 буынга хәтлек җиттек. Бу 1700-нче еллар һәм ул шәҗәрәне матур итеп, хәзер ул клубта тора. Аның гырыды шунда әлегә. Гөлия, киләчәккә планнарың турында да әйтеп үтсәң иде, син шулай авылда яшәвеңне дәвам итәсең киләме? Әйе, минем авылда яшәвемне дәвам итәсем килә. Билгеле инде, мин әлегә кияүгә чыкмаган. Шуңа күрә бу күп очракта миннән генә дә тормый икәнен аңлыйм. Тик шәһәргә ерак булмаган берәр авылда мин бик рәхәтләнеп яшәр идем. Чөнки авылда кайчак артык басыңгы тормышта булып китә. Үзеңне селкетеп кайтырга, шәһәргә дә барып кайтырга кирәк. Дуслар белән күрешү өчен, берәр нинди хәтта кинотеатрга фильм карап кайту өчен бик ерак булмаса, бенә дигән вариант инде. Әтнәдә гел татарлар гына яшидиләр. Бу чынлап та шулаймы? Миңа калса, әйе, бу чыннан да шулай. Мин башка районнарда да булып караганым бар һәм район үзәкләренә кергәчтен кибетләрдә алар ничектер русча исәнләшә синең белән. Ә монда Әтнәнең кайсы кибетенә килеп кермә, урамда кемне генә күрмә, алар синең белән татарча исәнләшә, татарча аралаша. Шуңа күрә мин горурланып әйтә алам, Әтнә районының чыннан да иң татар районын дип. Безнең бит инде Әтнә барыбер ак як булып санала, мәрҗәниләр, тукайлар чыккан як. Шуңа күрә бәлки шуңа күрә дә татарлык сакланып кала микән ул. Аннан соң бер кызыклы факт беләм әле мин Әтнә районын кире кайтарганда, Әтнә районы вакытлыча Арча районына кирип торган вакытта кире кайтарганда татарның татарлыгын саклап калыр өчен кайтарам мин сезне дип, Минтимер Шәймиев шулай итеп әйткән булган. Җиңел монтаж техникасы һәм без Күнгәр авылында. Без хәзерге вакытта Азат һәм Ләйсән Мөхәммәдияровлар гаиләсендә кунакта.
Ләйсән, үзең белән якыннанрак таныштырып үтсәң иде. Сәлам Айгөл. Мин үзем Мөхәммәдиярова Ләйсән Данил кызы булам инде. Менә шушы матур авылда, Күңәр авылында. Үземнең ирем Азат һәм инде 3 балам белән, шулай ук инде әнием белән матур гына яшәп ятабыз. Мин үзем Күңәр авылында, Күңәр мәдәният йорты директоры булып эшлим. Эшемне бик яратам. Инде минем әтием белән әнием үзләре күрше авылдан, Яңашаш авылыннан килеп чыгышлары инде. Алар да менә 18-19 яшендә авылны калдырып инде эш эзлибез дип Казанга чыгып киткәннәр. Әмма дә ләкин инде авыл үзенә тарткан, һәм инде әтием дә, әнием дә менә бу авылга, Күңәр авылына кайтырга булганнар. Һәм менә инде шулай килеп чыкты. Әни шалтырата. Җәй көне бу, әни шалтырата. Кызым ди, әтием ди аягын сындырды ди. Әнем әйтәм, туктале, бетмәсәле Казанда да эше дип, мин авылга кайттым, әтием белән әнием янына. Минем кайтканны белеп алдылар да. Ул вакытта Ранада Наил абый эшли иде. Ул Наил абый безнең авылныкы инде. Ул башта мәктәп директоры булды, минем нинди икәнне белә инде. Һәм инде Ләйсән ди, әйдәле ди, дусымга ди тәрбияче кирәк ди. Шунда эшкә керәсең килмиме ди. Мин инде монда авылда мәктәп ничәп ятыйм инде, әйдә эшләрмен дә, әни белән әтигә дә булышырмын дип инде. Мин инде яра Наил абый дип, шушы дусым балалар бакчасына эшкә кердем. Дусым авылында безнең ул кичкенә генә авыл булганлыктан, анда барлыгы бакчада 9 гына бала иде. Җәй көне инде балаларның бакчага бик барасы килми торгандырма инде. Алар бик йөрмәделәр. 4-5 бала калгач инде бакчаны җәйгә ябып торырга уйладылар. Инде тагын нишлим инде? Эш эзләргә кирәк. Шуннан чыгып киттем Казанга. Бер кибеткә кердем. Һәм шунда карыйм минем иптәш кызым. Бергә укыган иптәш кызым. Ой, Ләйсән дип ул инде минем нинди икәнне белә. Әйдәле, безгә менә кеше кирәк иде. Ул инде косметика кибете иде. Әйдәле ди, кеше кирәк, безнең яңа кермисеңме ди. Мин инде ризалаштым. Һәм шулай эшли башладым. Анда озак эшләмәдем инде. Шул кибеттән кич белән кибетне яптык та, уже өйгә кайтырга чыктык. Шуннан соң бер машина килеп туктады. Минем ирем. Машинадан чыкты да, шуннан соң күзгә күз карашып, менә шулай бер-беребез белән очраштык. Мин аны әлдә һаман искә алам. Аны күргәч, минем күзләрдән ышкын атылды. Шуннан соң мин карап тордым да, бу Казан егетедер инде. Минем белән очрашмас инде дип шундый уй килде. Шуннан минем яңа килеп, әйдә познакомимся дип инде русча сүзне башлады. Ә мин инде авыл кызы, бу инде русча башлады. Ничектер инде мәйтәм, русча ялгыш сүз әйтеп җибәрермен, мәйтәм, җөмләм дөрес булмас дип, ничектер теге сөйләшеп китергә инде. Борчылыбрак тордым да инде. Шуннан соң, дай номер телефона ди инде. Шуннан соң шулай дип, давай отвезу домой дип, ярар инде бу мине илтеп куйды инде. Шуннан соң, дай номер телефона, ну все равно как-нибудь найду ди инде. Шуннан соң мин номер телефонын бирдем, чөнки ул миңа үзе дә ошады. Февраль айында авыртып киттем салкын тиеп, бер ай буе инде больничныйга чыгып, авылга кайтып киттем. Бер ай буе яттым авылда. Азат сагына инде. Можно к тебе приехать. Ә минекеләр бит әле белмиләр. Тукта мәйтәм, әти кырыс кеше. Шулай дип әтигә әйттем инде. Әти мәйтәм, шулай кайтасы килә. Ярар, кайтсын инде. Һәм инде мин куанып инде Азатка шалтыраттым. Азат кайтып төштем. Шуннан соң формадан инде шундый матур инде. Ирем инде минем полиция хезмәткәре булып эшли. Ул менә кайтып керде дә, әти дә инде тегенчектер ачылып китте. Күргәндер инде яхшы кеше икәнен. Без аны белән 7 ай гына очраштык, ирем белән инде. Һәм матур гаилә кырып җибәрдек. Инде мин яна шул Казанга китеп, без бергә Казанда яши башладык. 2 улыбыз туды. Инде авылны ташламадык, гел авылга кайтып йөрдек инде. Шулай без Казанда, әни шалтырата миңа. Кызым ди, әтиңгә ди начар булды ди. Ярар әйтәм, әни, менә хәзер ди РКБга безне больницага алып инде ди, РКБга алып китәләр ди инде. Шуннан соң әни инде әтине сакларга реанимациягә алып киттеләр. Әти инде кайтмалы ди. Тролли минем янда кайтып китмәле ди. Әни әйтә инде, хайваннар бар ич, алда эш күп ич инде ди. Кайтмадым. Әни мәйтәм, борчылма, кайтабыз, карыйбыз мәйтәм. Шулай дип әни әти янында калды инде. Без инде ирем белән икебез, балаларыбыз белән инде мәктәптән сорап, бакчадан сорап инде. Ул вакытта улы 1-нче класска укырга гына кергән инде. Авылга кайтып киттек.
лапастагы хайваннарны бит инде ашатасы, эшертәсе бар, шулай бит. Шуңа әти әйтеп җибәргән, кызым минем ди ашашысы килә ди. Эштә иртәнге эшләрдә торып инде әтигә ашарларга пешереп инде, шулай итеп инде юлга чыктык. Шуннан соң инде әти шалтырата, кызым ди, минем кәефләрем начар ди. Ничектер хәлем дә юк ди. Ярым әйтәм, әти тукта әле әйтәм. Әллә нәрсәләр сөйләмәле дип шулай әти белән инде менә соңгы сөйләшү булган ул безнең. Шуннан соң Казанга килеп җиттек. Әти янына барырга дип торганда, әни шалтырата, кызым ди, әти үлде ди. Үлде диде инде. Минем иң беренче сүзем, әни әйтәм, бер үк борчылма, сине 1 минутка да калдырмыйбыз. Мин синең яныңа авылга торырга кайтам дип, без шул көннән үк, бу инде безнең 2017 елның 21 сентябры, без инде бөтен кием булган киемнәрне тутырдык та инде авылга әни янына кайттык. Һәм инде шуннан соң инде квартира калды, бөтен мебельләр калды, инде без шулай итеп кайттык. Балаларны да алдым инде. Шулай менә әнием янында матур гына яшәп ятабыз. Инде әни ияләнер, берәр ел торырбыз дигән идек. Менә авылыбызда да яши башлаганга 7 ел булды. Авылны шул хәтлек яратабыз, инде китәсе килми, Аллага шөкер, авылда иремә дә эш бар, миңа да эш бар инде. Һәм инде менә авылга кайткач, шул 2018 елның 1 декабреннән миңа Лейсән күңел мәдәният йортына кеше кирәк. Әйдәле керәле дип инде, мәйтәм уйлап карармын инде. Шулай итеп мин анда сәнгать җитәкчесе булып кердем башта. Минем инде директорым бар иде. Шулай без белән матур гына эшләп яттык. Һәм инде менә безнең шул вакытта инде озакта тормады. 1 ел дигәндә бәхетебез булып тагын дөньяга кызыбыз туды. Һәм мине инде үзебезнең күңел мәдәният директоры, күңел авылында инде мәдәният директоры итеп калдырдылар. Җырларга, биергә, сөйләргә барсына оста инде. Сәхнә минеке. Менә укытучылыкка укысам да инде сәхнә үзенә тартты. Һәм инде авылда да менә 7 ел яшәп ятабыз. Ләйсән, синең тормыш иптәшең Казан егете булып чыга бит инде, һәм ул яшәргә дип авылга кайта. Нәрсәсе белән аны авыл үзенә җәлеп итте? Беренчедән инде әйтәсе киләдер, бәлки мин җәлеп иткәнмендер дип инде. Ул алай түгел. Менә мин авырткан вакытта әйтеп киткәнемчә, ул бит минем хәлне белергә кайтты авылга. Ул менә кайтып керүгә инде так хорошо в деревне дип әйтте. Шундый иртә белән уянды, ул менә шундый рәхәт, шау-шу юк, тынычлык бит инде авылда, шулай дип әйтте инде. Шуннан соң әле әти үлеп киткәч, минем ничектер әле шулай дип әйтеп куйды матурым. Мин әйтәм, әнине калдырмыйм. Мин әни янына кайтам. Син нишлисен? Матурым, ты куда, я туда диде. Өйгә керүгә кул эшләре күзгә ташланды. Сез аны үзегез ясыйсызмы? Менә мәдәният йортында эшлим бит инде. Җырларга да оста, биергә дә оста, сөйләргә дә оста дип әйтеп киткән инде. Һәм инде мәдәният йортында эшләгәч, инде безнең анда балалар өчен түгәрәкләребез дә бик күп бар. Кул эше белмисен икән. Бер караганда анда эшләргә дә авыррак булыр, рәсем дисенме. Шуннан соң оста куллар түгәрәге дисенме. Менә шул түгәрәкләр. Үзем белмәсәм, балага син аны ничек итеп өйрәнәсең? Өйрәтәсең, шулай бит инде. Бу инде безнең джут дигән материалдан. Ятрак районда карадым да инде мәйтәм, джуттан эшләгән әйберләр районыбызда юк кебек инде. Нинди генә күргәзмә булмасын, мәктәптә дә күргәзмәләр була, мәдәният йортларында да күргәзмә була. Инде Казаннарда да конкурслар булып, күп кенә әйберләребез безнең, шулай үзебездә алып барабыз инде. Конкурслар үтә. Нишләп әле үземнең эшләремне дә шулай итеп конкурсларда күрсәтмәскә икән дип, менә шулай итеп уйладым да ясый башладым. Вакыт кая ничек итеп табам? Төнге 2ләргә хәтлек эшлим. Чөнки аңа эшли башласам илһам килә. Аны эшли башлыйсан, инде ничек итеп аны бизәргә, ничегрәк матур булыр икән дип менә шуны уйлыйсан. Аны миңа әйтәләр, син интернеттан карап эшлисеңме аны? Мин аны әйтәм, менә бу скелетларын ничегрәк итеп ялгап җибәргә, ничегрәк итеп менә бу курчакларны, асларына ничек итеп эшләп җибәргә интернеттан карыйм, әмма ләкин бизәлеше үземнең фантазия. Ләйсән, син менә бик актив, шундый янып торучы, авылыгыздагы башка яшьләр дә шундыймы? Шулай дип, шундый дип әйтәсе килә инде. Дөрестән дә менә мәдәният йортыбызда безнең бик күп чаралар үтә.
ул яңа ел дисеме Сабантуй 23 февральләр әле ул гына түгел, аннан тышта бик матур чаралар үтә. Һәм инде яшьләребез инде һаманда апай нәрсә эшләргә кирәк, әйдәгез катнашабыз, әйдәгез ярдәм итәбез дип шулай итеп нәгел ярдәмләшергә генә торалар инде. Элегрәк клублар шоугыр килеп торадыр, кич белән чыгалар. Хәзердә дә бармы ул яшьләрдә кич чыгу дигән әйбер? Хәзер инде үзегез беләсез, заманасы да үзгәрәк бит инде, шулай бит. Элек менә шаулап торса, элек бит инде телефоннар, компьютерлар безнең булмады ич инде. Инде яшьләребезнең машиналары да юк инде. Хәзер инде чыгалар алар, баралар, ләкин инде элекеге шикелле күп түгел. Элегрәк инде менә бу файлар тулып торса, менә бу клуб инде безнең элек иске инде һәм менә ремонт ясалды. 7 ел элек, 7 ел бар инде ремонт ясалганга. Менә тулып торса, инде хәзер инде алай түгел. Ләйсән, син бик көчле энергетикалы, харизмалы, авыл дип янып торучы кеше. Менә бәлки безне авылда калырга микән, авылда күңелсез бит анда дип икеләнүче яшьләр карыйдыр. Син аларга нинди киңәш бирә алыр идең? Айгел, менә безнең бит инде хәзер заманабыз да үзгәрде, шулай бит инде. Шуңа күрә минем яшьләргә киңәшем шул: курыкмасыннар, рәхәтләнеп авылга кайтсыннар, рәхәтләнеп торсыннар. Авылыбызда да бит инде авылыбыз үсә, яшьләр булганда ул авылыбыз тагы да үсер иде. Барлык уңайлыклар да бар, мәдәният йортлары дисеңме, ул мәктәп, бакчалар, кибетләр, ниндиләре генә юк бит, шулай бит инде. Яшәргә менә авылыбызда бөтен шартлар да елдан-ел күбрәк туып тора. Чынлап та Әтнә районы яшьләре бик уникаль һәм күпкырлы. Без әле аларның күпләрен белеп тә бетермибез. Шуңа күрә киләсе сәяхәтләребезне күзәтеп торыгыз. Бу «Мин авылда калам» проекты иде. Пока-пока!